Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Kimdir eyte ikmegim qara, kimdir eyte brilliantlarım vaq. Anlısız deyişin bulay deyim. Tuğan tilde oqınlarına keylengensiz. Efirda көзгә көз қарашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы, аны әзерләп тәкъдим итә авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Аякларымны югалттым, үземне югалтмадым. Бездә бүген кунакта ныкышмалы, түземле, сабыр, ишкерсез, тырыш, батыр хезмәте белән һәммә безгә дә яшәү үрнәге булган Бүркет, Башкортстан бүркете дип әйтер идем, шундый егетләребезнең берсе Рөстәм Нәбиев. Әле мин аңлап торам, экраннар янәшендә булмастыр, юктыр да шундый кеше. Кем икән ул, белмибез дип, беләсез, беләбез. Кемнәрдер гаҗәпләнеп, исләре китеп, таң кала, кемнәрдер гыйбрәт ала бу язмыштан. Ә минем теләгем, белгәннәр белән белмәгәннәр арасында якынайту чарасын эзләп, яшәүдән ваз кичкән, күңелендә кояш сүнгәннәр өчен үрнәк, зур мисал итеп күрсәтү теләге. Хәерле сәгатьтә. Хәерле көн, Зифа апа. Кәефләр ничек? Аллага шөкер. Әйбәт. Менә шул кадәрлек тырыштым мин позитив нотадан башларга бу тапшыруны. Һәм миңа шуны әллә үзең бик тырыштың, әллә Ходай Тәгалә бирде. Булды бит, кичә генә булырга тиеш иде съемка безнең. Ләкин Рөстәм миңа шалтырата. Зифа апа, мин булдыра алмыйм ул көнне, бер көнгә кичектерәбез, чөнки президентыбыз миңа дуслык ордены тапшырачак. Ай, ничек кабул иттем. Әнә теге якта алкышлар һәм без сине тәбрикләүләр белән башлыйбыз, лайыклылардан да лайыклы. Ис китәрлек, менә минем кулларымда шундый җылы, рәхәт тә тотып торырга котлыйм. Рәхмәт. Бу тагын да бер җиңү. Ни өчен тагын да бер тапшыру барышында без барысына да туктала китәрбез. Менә синең тормыш девизыңа әйләнгән фикер белән башладык. Аякларымны югалтсам да үземне югалтмадым дигән. Аз гына халыкка ачыклык кертеп китәсем килә. 2015 ел армия сафларына алынып, Омск шәһәрендә хезмәт башлап, Рөстәм кичке йокыга әмер бирү белән йокыга талып өлгерә алмый егетләребез казарма ишелеп, хәрабәләр астында, плитәләр астында калалар һәм 45 солдат егет арасыннан 20-се генә исән булып, шуларның берсе, тагын бер аз сызыклыйм берсе, безнең Рөстәм Нәбиев. Иң соңгы булып аны шушы аралыктан, шушы һәлакәттән алып чыгу бәхетенә ирешелә. Бәхетенә дип әйтәм. Аннары моннан ары булган җафа чигүләр, 16 операция, 2 клиник үлем, тәүлек буена комада ятулар, булар барысы да үтелеп, хәтта табибларның синең алда кул күтәреп, булдыра алмабыз диюләре, күңел кайтулар, ышаныч югалтулар һәм яңалардан аякка басулар. Буларны әйтеп үтми ничек кенә сызландырса да булмый. Мин үзем синең белән сокланганда, сиңа карап таң калганнар арасыннан берәү, һәм башта мин сине бу хәл вакыйгалардан соң Инстаграмнарда пәйда булгач социаль челтәрләрдә башкалар кебек ах иттем, аннан гаҗәпләндем, аннан еладым. Һәрбер сторисларда, историяларда тарих дибез бит инде бәлки. Аннан елап туйгач, шулай буласың икән, кызыксына башладым нишли артабан. Аннан ышаныч туып, шул кадәрлек горурлык хисләре белән яши башладым синең өчен. Һәм менә шушы горурлык хисләремне һәрбер күңелдә икәнен мин бүген тоям. Әйдә башлыйк шулардан. Син тагын да бер җиңү яуладың. 6 дидең, мин 3 зур тауларны әйткәч тә, Эльбрус, Аманаслу һәм Акадкагуа таулары арасында тагын таулар булып, менә соңгысы хакында сөйләп, кайсыз хакында ничегрәк хатирәләр саклыйсың, нинди максатлар бирделәр, нинди кичерешләр, һәрберсенә ул кадәрле узаклап туктамасак та, бу турыда сүз башламыйча мөмкин түгел, чөнки менә Бүркет дигән сүзне дә юкка гына әйтмәдем. Бүркетләр дә кая башына куна, ә син каялардан да өстә җиһаннарга барып туташкан
тау итәкләреннән кайттың. Әйдә, сүз сиңа, Рөстәм. Бүгінгі күнде енді мен шушы 6-нчы тауға мендім бит инде. Теге дөресен генә әйткәндә, чагыштырып караганда, һәр бер тау үзенчә кызыклы, үзенчә авыр. Теге чагыштырып булмый, менә бу тау җиңелрәк булды, монысы авыррак булды дип, барыбер тауга бит инде кул белән менәргә кирәк. Ничек тә булса, бәләкәйме, зурмы кул белән менәсең. Ну менә азакынчы тау инде үзәккә үтте. Үзәкләргә үтеп, җыладым да азактан тауларга менеп төшкәч инде. Барыбер ул хисләр, менә туйган хисләр азактан гына килә. Син башта тауга менәсең дә, тауның очына менеп җиткәч, теге рәхәтлек дигән әйбер юк анда. Андан бушлык барлыкка килә. Синдә бернинди эмоция да юк. Рәхәт тә юк, теге авыр да түгел, рәхәт тә түгел, аңламыйсың вообще. Нәрсә синең белән хәзер менә нинди хисләр тоясың, аңлап та бетереп булмый. Башта бер караганда, ничектер җиңел инде. Җиңел бара, аптырайм инде. Мәйтәм булай җиңел була алмый бит инде. Бу бит тау, бу 7000 метрлы биеклектәге тау. Южный Американың бит иң биек ноктасы. Мәйтәм булай җиңел була алмый, мәйтәм. Каядыр ниндидер теге менә теге подвох эзләп барам. 3-нче лагерьга җиттек бит инде, калды азакынчы ара үтәсе. Мәйтәм генә калды, теге булай аралыкны ниткәндә, үлчәгәндә почти 3 километр ераклыкта бит инде. 3 километр нәмә инде бу. Мәйтәм мин Килиманджарода 60 километр үттем кул белән. Биеклекне ничектер күз алдымнан киткән инде. Мәйтәм мин бит 6000 метрда, 6 километр биеклектә, һава әз, һава зәгәннән әзәя. Организм һәр сәгать сайын аңа кыен. Теге ул бит восстанавливаться итми уже. Барам, что-то авыр була башлады. Әкрен барабыз. Менә чагыштырып караганда инде просто сәгатьләр белән шуклаганда, вакыт белән теге чагыштырганда, без 3-нче лагерьдан тауның түбәсенә менеп җиткәнче 17 сәгать почти үтте. Шул хәтлем арадым, шул хәтлем теге кыен. Син бит инде барганда ашамыйсың бит инде. Теге бик ял итеп тә булмый бит инде. Тизрәк барып җитәргә кирәк, тизрәк төшәргә кирәк потом азактан. Шуңа күрә шул хәтлем арадым, кай бер чакта җылыйсы да килә, мәйтәм, кая инде җыларга вакыт та юк монда. Җылар өчен туктарга кирәк бит. Теге барып җиттек, тиз-тиз генә теге фотога төшеп, видео төшердек тә и уже төшәргә юл тоттык. Гомумән алганда безнең 3-нче лагерьдан шул тауның түбәсенә төшеп 3-нче лагерьгә төшкәнче 25 сәгать үтте. Бер туктаусыз 25 сәгать ашамыйча, ял итмичә, йокламыйча, менә хәрәкәттә без барып кайттык. Менә синең шул түбәсенә дип без барып җиткән мизгелдә шын уйлаган беренче җөмлә үзең турында. Иң беренчедән Аллага шөкер дидем. Мәйтәм, Аллага шөкер, теге обратно базовый лагерьга төшеп җиткәч, базовый лагерьда уже син теге безопасности инде. Всё, сиңа бер нәрсә дә кылмаушаламый, бер нинди куркынычлар анда. Күңелдә ниндидер менә бушлык килеп чыкты и аңламыйсың. Нәрсә булды бу? Нәрсә үттек без, теге аңлап бетерә алмыйсың. Ул шул хәтле менә кичергә авыр инде, белмәйм. Син шул вакытта үзеңә әйткәнең булмадымы менә? Шул бигрәк тә соңгысына менгәндә ник кирәк инде бу кадәр үзеңне этләргә? Юкмы? Бер дә әйткәнем. Менә бу бушлык никтән барлыкка килә? Чөнки син максатыңа ирештең. Миңа калса шулай. Бу бит максатны яулау. Шулай бит инде. Максатны да яулау, бушлык барлыкка килә, чөнки син менгән вакытта күп эмоция тратиш. Теге әйбәте дә чыга бит инде, аламасы да чыга. И синең азакка таба уже юк, берәйбер дә юк. Бер эмоция да калмады, бер аламасы да калмады ясем килә инде. Просто бушлык берәйбер дә юк. Сөенү, шатлану ул бөтенләй андый кичерешләр гаиләгә кайткач кына яки соңадан искә алганда гынамы? Ничектер шул кадәрле шатлану кичерешләр сиңа монардан соң килергә тиеш алмашка. Ул кайтып җиткәч кенә бәлки киләдер. И то берәр вакыт үткәч кенәдер. Рөстәм, менә шул максат ни өчен куелган? Син менә хоккей белән, син спортта, син блогер, билгеле блогер хәзер. Син инде хәзер кеше булдыра алмаганнарны, көчлеләрне яшәргә өйрәтүче җан иясенә әйләндең. Үзеңне яшь булуыңа карамастан шәхес биеклегенә күтәрдең. Менә шул кадәрлек үзеңне интектерүләр, җафалаулар, хәтта комментарийларда да әйтәләр, син үзеңә кирәк дип уйлыйсыңмы? Әллә инде ул синең яшәү рәвешеңме? Күңелең бөтенләй кайтып җитте инде дигәнең булдымы? Булды. Кайсы вакытта?
Кайтып җиткәч, гаиләмне, балаларымны күргәч. Күзләргә яшьләр туып китә. Рөстәм, менә әле бер якта булгалап алырбыздыр. Синең табиблар булдырып булмый, кулдан килмәячәк. Исән калдырырга бу кешене дигән өметсезлектән соң дәваханада яткан вакытта синең 2643 плитә, мин хәтта хәтердә калдырганмын, санап ятканнарың, түшәмнәрен тишеп чыга инде мөлдерәмә тулы күзләрем дип, минем дәваханада ятканда язган шигырем бар. Шуны кулландым син укыган вакытта сториста. Мин әйтәм, бу бала ничә көннәр буена ничә халәттән инде халәттә шушындый сүзләр плитәләрне санап яткансың. Һәм шунда әтиең килеп өстәл сугып сине алып калырга мөмкинчелек табып, шуннан көннәрдән бер көнне синең күзең шул хәтле авырлыклардан чыгып, күзең төшә, аска карый, аякларың бар иде, юк. Менә бу вакытны гына кабат әрнүләргә туктыйсы килми. Менә бу вакытта гына бетте дидеңме син үзеңә барда? Нинди синдә йөгереп үтте ут иш җаныңнан шул вакытта? Бу вакытта ничектер башта шатлык булды бит инде. Әйе. Мин менә күзләрне ачкач, комадан соң 7 көн комада яттым бит инде. Күзләрне ачкач, күз алдымда менә казармада астында ятканда, мин бит алар белән хушлашып яттым. Син бит ишетеп яткансың барысын тын алышын. Әйе, ишетеп тә яттым. Ярдәм итешеп. Ярдәм, әйе, теге малайлар да укыра, нитәдер бит ярдәм итеп. Рөстәм ярдәм ит дип, мин бит тоже сезнең кебек нидә хәлдә ятам монда, беренче дә ярдәм итә алмыйм, түзергә кирәк дип теге просто сүз белән генә поддерживать итеп яттым. Бүтәнчә булмый бит инде, монда үзең дә үлем хәлендә ятасың. И шул вакытта теге хәл начарланган саен мин аңладым, әйтәм, бәлки үлермен хәзер скоро. Но шуңа карамастан да һәрберсеннән әйтәм, пока вакыт калганда, әйтәм, һәрберсеннән теге саубуллашып үттем. Күңелем юк, менә сүз белән менә әлен сөйләшеп, үз алдыма сөйләп, әйтәм, әти, Индира, абыйлар белән, дуслар белән һәрберсе белән мәңгелеккә хушлашып яттым. И шул вакытта мине чыгардылар бит, мин реанимациядә күзне ачам, и алар барысы да тора минем күз алдымда. Шул хәтлем күңелләрем тулды, сразу күз яшьләре акты, җыллый башладым, туктап, теге үксеп җыладым. Бит инде бер вакыт үткәч, никтер күз карашым аска төште дә бит инде төбәлде дә, и күреп калдым аяклар юклаган. И шул вакытта теге менә ничек дип әйтим икән инде, яшен менә суккандай булды. Башта бәхет, анан кайгы. Менә ике шул бәхет белән кайгы арасында ничектер калдым, и нәрсә эшләргә дә белмим әйтәм. Монда инде иң куркынычы теге алдагы ничек яшәргә дигән инде уй керде сразу. Булай яшәп буламы дип әйтәм үз-үземә. Ну, теге анда инде ничектер барыбер теге эмоциялар белән ныграк та ничектер басылгандыр инде ул. Булай тыныч кына әйтмәгәнмендер инде. Әтиемә карыйм, үзем елаем, үксеп, теге мин сөйләшә алмыйм, минем монда бит инде менә искусственное дыхание дип әйтә, үзем тын ала алмыйдыр, и трубка торадыр бит инде муенымда, сөйләшә алмыйм. И авызымны ачам, сүзләр чыкмый, әтигә күз белән сорыйм, әти кая минем аяклар дип, үзем елаем. Әти бит инде керер алдыннан реанимациягә, индираларга барсында да әйткән, еламаска, үз-үзеңне тотырга, теге все нормально дип бит инде настраивать итте барсында. И әтигә карыйм, әти көлә, ну көлмәй, елмая, улым, все нормально будет ти. Һәм менә шушы хәтле авырлыклар үтеп, син бөтенебезгә дә искитәрлек ачышлар ясадың. Ул 40 көн тирәсенә генә мин рус теле әйтә, принял дип әйтәләр, син комментарийларда шулай язасың, кабул иттең бу хәлне. Аңа кадәрле син бик борчылулар кичердең бит инде. Менә шунда уйланып яткан уйларыңда син ниндидер уйлар уйлап, бәлки шулай дип карармын, бәлки булай дип карарларым да, барысы да ул хәтта тынычландыра алмагандыр, ләкин бер әйбер без китапларда, романнарда гына укып белгән бер хис, бер матурлык сине тормышка кайтарды. Ул Индираның мәхәббәте. Ул көннәрдән бер көнне, әгәр дә кемдер шундый мәхәббәт хисендә әлегә кадәрле ярата алмаган булса, бу дөньядан шуны тоймый гына китәргә, улыгайган көнендә дә әзермен дигән юк. Менә шундый
сөю бар икәнен китапларда, киноларда күрдек дип кенә яшәү түгел. Ул безнең тирә-ягыбызда бар икәненә ышандым. Һәм ул сиңа ничек ул шулай акыллы итеп әйтә белгән? Син аңа хәзер бер әйбер дә булмый дигәч, үзең әйтерсең, авызыңны яп дигән бит ул сиңа хәтта. Менә шул кадәр итеп әйткән, уйламаслык та әйтеп, сөйләмәслек тә әйтеп, авызыңны яп. Бу хакта инде хәзер тыңлыйбыз инде. Мәхәббәт кайтарган мизгел сине бу якты дөньяда үзең өчен генә түгел, безнең өчен дә рәстә. Шушы хәлдә калгач бит инде реанимациядә ятам. Иң беренче борчылганым Индирага карата бит борчылулар. Без бит инде бер-беребезне яратабыз. Һәм инде уйлыйм, ничек без Индира белән, менә мин шушындый хәлдә калып, ничек без бергә була алырбыз икән дип. Вообще Индира минем белән калырмы икән дип уйларга баттым, төннәр буе уйлыйм. Бер караганда Индираны яратам, нык итеп. Икенче караганда Индирага карата тормышны авырлыкларга саласы килми. Мәйтәм, Индира бит инде анда 22 яшен микән инде аңа. Мәйтәм, яшь кыз бала, бүтән тормышы алда, мин инвалид, ике аяксыз. Мәйтәм, абузы, хәзер ничек без тормыш корабыз, шушындый хәлдә, теге мин бит инде белмим бит әле бер теге что шундый хәлдә яшәп булганын башта. Башта бит инде куркынычлык, опять же неизвестность бит инде күз алдында. Һәм инде бер мәлне мәйтәм, юк, болай булмый, Индираның тормышын бозасы килми. Мәйтәм, берәр икенче җигет тапсын, бәхетле булсын дип теге үземә бит инде уйга баттым. И шундый фикергә килдем. И бер мәлне бит инде менә шушы трубканы алгач, сөйләшә башлагач, иң беренче сөйләшүм Индира белән булды. Потом ике бергә калгач, мәйтәм, Индира, мәйтәм, мин сине яратам, но мин синең тормышыңны бозасы килми, мәйтәм. Теге әгәр дә син мине ташлыйм, теге калдырам дигән фикергә килсәң, мин аны мәйтәм тәбрикләйм. Каршы килмичәкмен, чөнки аңлап торам. Шуңа күрә әгәр дә китәм дисәң, әле кит. Менә шушы вакыттан кит. Бүгеннән үк. Индира бит инде миңа карап тора, мин җылыйм. Җыларга да тырышмыйм, күңел елый. Индира миңа шулай карады да, бер тын гына эндәшмичә. Ачуланып карады, бер дә шулай ачуланып караган юк. Теге шулай өстәлгә, теге өстәл кырда бар ди. Әгәр дә миңа тагын бер шулай әйтсәң, мин точно китәм. Миңа бүтән андый сүзләр әйтәсе булмады. Нык ачуланып әйтте ул. Әле мин әле ни әле? Нежны гына әйтәм әле. И шул вакытта ничектер менә тетрәндереп куйды күңелем. Бәттә эчмәйтәм, теге алай да була микән дип, теге әлбәттә шатландым. Күңелем шулай теге күңелемдә салютлар атты. Теге ниндидер өмет килеп чыкты. И шуннан соң инде Индира белән бу сорауга бер дә кайтмавым булмады. Шуннан соң иште теге шундый өмет барлыкка килде. Аха, мәйтәм, бу тормышта минем әле яшисе бар икән. Хәзер менә Индирага кагылгач, әйдә Чакмагыш районы Рапат авылы бик билгеле бит инде Тәңгәлдә, матур җирлектә тугансың син. Син әйтәсең инде язмаларыңда тәрәзәләр безгә карап тора иде. Ничек хәтерлисең? Кичкенә чагыннан ук әллә әзрәк теге үсә төшеп, кызларга күз сала башлаган вакыттан хәтерлисеңме Индираны? Индираны хәтерлим, шул 12 яшьтән, наверное. 12 яшь булгандыр. Без тау шуып, Шаңгада шуып, безнең бит таулы җир янында. И шунда Шаңгада шуганда, менә шушы вакыттан бирле хәтерлим. Әлбәттә мин аны күргәнем бар инде, но кыз буларак, кызга караш, икенче бит инде уже кыз кебек. Җитеп килгән кызга икенче төрле туйгылар белән. Икенче уже караш иде инде. Теге охшатып карыйдыр инде бит инде. Миңа анда 14-15 яшь булгандыр инде. Батша булыр идем әйтәм, бу кыз белән йөрисәм. Менә шундый уй фикерләр килде. Шуннан соң да бәлки ничектер теге үземчә кешегә күрсәтмичә генә, сөйләмичә генә яратып йөргәнмендер инде. Аннан соң ничәдер еллар үтте. 3 ел инәлтеп йөргән әле ул аңа. 3 ел, аның артыннан йөгереп йөрдем. Ул вакытта йөгереп йөрдем әле. И где-то Индирага 15 яшь микән, 14-15 булганнан шушы вакыттан бирле мин аңа инде уже теге хисләремне әйтеп бит инде, белдереп, менә шушы вакыттан бирле аның йөрәген яулап йөрдем.
Аның йөрәге дә инде менә бүгенге таулар белән чагыштырсаң, тау кебек булгандыр миңа, чөнки шул хәтлем зак мендем мин ул тауга. Рөстәмнең йөзенә елмаю, бөтенләй икенче төрле елмаюлар нур бөркә Индира турында сөйләгән вакытта. Синең кичкенә чакларың, туганнан бирле язмышыңа килгән авырлыклар, ничектер гел, бәләки генә яшь ярым вакытыннан килеп, әнисез калу. Синең иң башта кайтып зиратларга барып, зиратлар каршында әниеңне сыпырып, фотосурәтләрен, утырганнарың, шунда елап кайтканнарыңа без дә кушылып елаштык бит инде ул вакытларда. Бер дә хәтерләми торган, хәтерлисеңме дип сорамыйм да, чөнки ул вакытта яшь ярымда. Аннары син үсә төшкәч, апаң, әниеңнең бер туганы үзенең балалары янына, үзенең туганың белән бергә, әтиеңнеке. Әтиемнеке. Әйе, сыйдырып, анда үсеп, анда әни дип үсеп, 7нче сыйныфка кадәрле әни дип. Шуннан көннәрдән бер көнне синең әниеңнең якты дөньялардан китүенең бик авыр, әлбәттә, бу турыда әйтми дә мөмкин түгел. Аны бит алып ташламый торган юлы бу синең язмышыңның. Көннәрдән бер көнне син әниң түгел икәнен кем аркылыдыр, кемдер бәян итә, син аңлыйсың, бу сиңа бик авыр булдымы бу вакыт, һәм икенчесе, бу беренче сорау, икенчесе иң авыр булганы, син әниеңнең гомеренең üzülүе барыбер да әтиң куллары белән икәнне. Ни дәрәҗәдә ул гаепле, без белмибез. Алла Тәгалә генә белә. Ләкин шулай булса да, ул шуның аркасында менә шушы ул да бик авырлыклар кичерә. Шулай бит, бу хакларда үзең ниләр уйлап яшисең, Рөстәм? Әниң иң беренче шулай дип башлап төшләреңә керәме ул синең? Әни бер дә төшкә кергәне юк. Чөнки, мин уйлавымча, әни бит кеше кебек теге образы минем күз алдымда юк. Кеше кебек күргәнем дә юк. Фотосурәтләрен генә. Фотосурәттән генә беләм мин аны. Кеше сөйләүдән генә беләм. Һәм инде әз генә поправлю, 7 яшьтә белдем мин әнинең зур менә безне карап үстергән. Хәтта 7 яшьтә. 7 яшь иде. Һаман да истә, нәнәй әнинең әнисе. Әйе. Безне тупсага утыртты да, шушы хәлне безгә сөйләп бирде. Мин 7 яшьтә идем, һаман да истә. Һәм инде шушы нәниләрдә кунакта идек, каникулда, җәйге каникулда бит инде ел сайын барадыр. Кайткач каникулдан Зурнәгә бит әни дип эндәшәдер бүген. Бу шушы вакытка хәтлем. Кайттым да аңлыйм бит инде 7 яшьтән ничек андай уйлар да кергәндер инде, белмәйм. Эндәшәлмәйм. Әни дип эндәшәлмәйм. Менә бетте. Зурнәнең бит үзенең 2 малае бар. Хәзер бәләкәй малайна Салаватка әйтәм, әниңне чакыр әле дип эндәштем. Менә шулай эндәшәдер. Мин бит белмәйм Зурнә икәнен, теге Зурнә дигән эндәшүне. И потом менә инде менә Зурнә дия башладым. Аңлыйм, бәлки аңа да кыен булгандыр. Ул бит инде безнең үзенең баласы кебек, миңа яшьтә 4 ай иде. Ул безнең үзенең кулларына, кочагына алганда, гаиләсенә алганда, бәлки аңа да кыен булгандыр шушы сүзләрне ишетмәвеннән, миннән бүтән әни димәвеннән, әни дип эндәшмәгәннән. Но теге барыбер бала күңелендә, барыбер икенче бит инде, минем үземнең теге миңа үземә шушындай тетрәндергеч бу теге яңалык булды бит. Балага бик каты стресс бит бу. Әйе. Теге, барыбер инде шушы нидән теге переступать итәлмәдем, эндәшәлмәдем бүтән. Белмәйм. Аңа да кыен булгандыр бәлки теге, аның да иштәсе килгәндер инде әни дигән сүзләрне. Но минем инде иштә үземнең кайгылык иде ул вакытта. Еще менә шушы вакытта мин бәләкәй әлбәттә аңламыйм, ничектер мине менә предали кебек. Менә шундый уй килде. Менә әйтмәделәр, күп еллар әйтмәгәннәр бит инде, как будто мине алдашып, менә шулай ничектер предавать итәләр дип, менә шундый хисләр дә булды башта, теге үпкәләп йөргән чакларда булды, һаман да истә. Потом инде үсә төшкәч уже аңлый башладым. Хәзер генә аңлыйм. Наверное, теге Зурнәем әни кебек бит ул миңа. Ничек кенә булмаса да, ничек кенә әйтмәсен, барыбер әни ул миңа. Әйтәләр бит ише, әни ул тудырган кеше түгел, карап үстергән кеше әни була диләр бит сиңа. Шунда ни ишеткәнем бар. Әлбәттә мин моның белән килешәм, чөнки Зурнәй нык авыр вакытта безне үстерде. 4 ир бала күз алдына китерегез. 4 ир бала, һәм инде 2003 елны ул үзенең иптәшен югалтты. Һәм инде үзе безне 4 ир баланы аякка бастырды. Ул әле анда газ да юк иде ул вакытларда, утын ягып, пишләрдә икмәк пешереп, менә шундый вакытлар иде. Һәм анда истә ул безне гел бәләкәйдән үк теге самостоятельностька өйрәтте. Эшне яратып
үстерде. Әле генә аңлыйм, аның безгә биргән воспитаниесе, үстергән бөтен фикерләре, уйлары миңа карата инде бу тормышта миңа ярдәм итә. Бүгенге көндә минем девизым мин үзем дигән сүз бар. Я сам урысча. Bütün әйберне дә үзем эшләргә тырышам. Шуңа күрә Зурнәемә шушында, конечно, рәхмәт әйтәм. Исемен ишеттерик әле. Рида Хакимова Рида Талгатовна. Рапатлар безне карый, Иманым Камил. Рида ханым, bütün телевизор караучыларыбыз исеменнән сезгә хай зур рәхмәтләр. Шул ук вакытта белдеңме син әниеңнең нинди үлем белән вафат булганын? Әллә башка төрле вакытта сиңа бу хакта сөйләделәр? Соңрак белдем, кебек шикелле, хәзер истә түгел. Потому что теге әнинең үлгәнен белү уже минем өчен ни иде, теге кайгылы бер хәбәр булды. Әйе. Мин инде без әти белән аралашадык, но әти башта бит теге төрмәдә утырып чыкты бит инде ул. 6 ел микән инде, әзрәк микән. Потом инде икенче гаилә корды бит инде, потом атаган аерылышты, ничектер килеп чыкмады инде башка вакытларда. Әти белән аралашадык, ул килеп йөридер безнең кырга. Ник шатланадыр әти килгәндә инде. Бәлкидән ук минем аңа ниндидер теге алама хисләр булмады бер кашанда. Потом белгәч кенә, үсә төшкәч, ничектер команда истә әтиемә урысча әйткәндә отомстить хотел, ничектер инде. Бу опять же теге бәләкәй бала фикере, зур кеше фикере түгел. Чөнки обида бит инде. Әнине үтерде, тегеләй булай дип бит инде. Бер уй фикер килгән, потом мин үсә төшкәч аңладым, бу инде теге алама уйлар булган инде, бала чага уйлары. Потом инде әтием кирәклеген сизә башладым, нык сизә башладым. Белгәч, шушы хәл турында соңрак вакыт үткәч, әтиемә карата бер алама хисләрдә калмады, чөнки мин аны үземчә теге простил. Мин bütün шушы ниләрне отпустил, җибәрдем, әйтәм, бу миңа кирәкми. Ничек кенә уйласам да, ничек кенә әтиемә ачулы булсам да, әнине кайтарып булмый. Минем бу дөньяда бер әтием генә калды, родительдан. Бер әтием, минем аның яратуын тоясы килә, барлыгын тоясы килә. Чөнки ничек кенә булмаса да, әти була барыбер. Ул берәү генә, аның үз вакыты бар. Кашандыр ул китәчәк, кашандыр ул булмаячак. Шуңа күрә мин үземә ничектер сүз бирдем. Бу тормышта минем әтием буласы килгәнен, минем янында әти кирәк. Миңа әти кирәк. Все бетте. Нәрсә булганында, ничек булган, мин бит bütün әйберне белеп бетерим, ни өчен булган ул фаҗига. Миңа берсе бер төрле сөйли, икенчесе икенче төрле сөйли. Алла Тагала үзе генә белә нәрсә булганын. Шуңа күрә мин монда кысылмаска үземә сүз бирдем. Ул аларның эше ул әтием бәлки әгәр дә теләсә үзе сөйләр дидем. Әтиемә бер дә сорамадым, сорау бирмәдем. Ни өчен безнең әнине үтердең дип. Бер кашан да сорау бирмәдем. Чөнки дөрес түгелдер дип үземә уйладым да, әйтәм, это неправильно. Алай сорау. Шулай кабул иттең. Һәм шулай кабул иттем. Әйтәм, булган. Но бүгенге көндә миңа әти кирәк. Ничек син дөрес эшләдең, әтиеңә кабат күңелеңне кайтарып, аңа сез Индира белән бүләкләр алып кайтып йөрдегез, өйләренә күчтәнәчләр, без барысын да күрдек, һәм әтиң якты дөньядан китеп барды. Син шалтыратам дип йөрдем бит, шалтыратам дип йөрдем дә ник шалтыратмадым дип шул гына үкенече калды, шулай бит. Ул вакытта бу иң бәләкәй үкенечтер инде. Шушы вакытта Шулай гына димен, бу бит инде шул үлеме алдыннан тагын бер сөйләшеп калган булыр идем дигәне генә. Монсы инде андый үкенечләр түгел. Шуңа күрә син инде әйтәсе килә бу яклап та менә әлеге дә баягы Әминә белән ничек башларыгыз. Син сөйлисең, Әмин һаман шул менә шушы эпизод, шул картинаны күз алдына китерәм. Балага ата, атага бала. Менә ничек. Шуңа күрә әле дә генә күңелең шулай зур булып әтиң белән аралашып калдың. Ул исән чакта. Мин шулай дип уйлыйм, бу сиңа зур шатлык булгандыр. Спорт залларда ничек иттереп син үзеңне әзерлисең? Ничек син анда барасың? Без әле иртән кемдер киерелеп уянып, төшкә хәтле сәнең алпан тилпән үтә. Синең бу таулар өчен генә түгел, үзеңнең максатчан тотышларыңда
күп шөгыльләнәсеңме спорт залларда. Менә атнасына ничә тапкыр туры килә. Ничек син үз өстеңдә шул хәтлек физик синең тумыштан, генетик яктан да бик көчле нәсел ырудан булгансыңдыр. Чөнки шул якларын уйласаң, үз өстеңдә эшләүләрең белән бу кадәрле галәмәт хәлләрдән син бу кадәрлек нык иттереп, менә сиңа кил булай дип әйтәсе килә, үзеңне аякка бастырдың дип әйтәсе килә. Сиңа бу сүзне әйткән кеше бармы? Менә мин кычкырып әйтәсем килә, Рөстәм, син аяксыз килеш үзеңне аякка бастырган кеше. Бу турыда физик көчләрең хакында, ничек син шөгыльләнүләр хакында? Ну, дөресен генә әйткәндә, мин бәләкәйдән үк спортны яраттым. Башта йөгерү белән бит инде, бер 9 ел ниттем бит шөгыльләндем, байтам тяжелый атлетика белән бит инде университетка күчкәч, укырга кергәч. Даже коткаручылар да, врачлар, табиблар да бит инде мине үлемнән коткаргач, алар әйтәләр, Рөстәм, әгәр дә син физик яктан көчле булмасаң да, син уже шушы казарма ишелгәч тә үлгән булыр идең диләр. Синең йөрәгең көчле дип алар миңа әйтте. 7 сәгать бер плита астында яту, әйме? 7 сәгать яттым, әлбәттә. И минем бит еще аяк бит инде сынды бит инде, открытый перелом иде, булды бит инде. Кан да чыгып ятты бит инде. И врачлар әйтәдер, без синең аякларыңны кискәндә, анда шул хәтле мышца иде дип ди. Теге шок катып калдык ди. Но алар инде әйттеләр инде, монда инде Рөстәм без соянып тормадык, чөнки синең аякларың үз-үзеңне үтерәдер иделәр. Чөнки некроз башланды бит инде. Гангрена башланды бит инде. Шуңа күрә кисергә туры килде. Монсы инде спортның минем коткаруда ярдәм иткәнен әйтәсе килеп китте шуңа. Спортны нык итеп яратам, минем тормышымда иң важный шундай бер ни булып тегенчек дип әйтим. Направление булып тора. Тауларга әзерләнгәндә 6 тапкыр атнасына йөрим. Кай бер көнне 2 тапкыр барам. Иртән һәм кич. Чөнки мин бит беләм бит ничек тауларда нинди нагрузкалар мин кичерәчәкмен һәм инде организмны алдан ук аларга әзерләй башлыйм. Таулар биткәч инде менә бу атнадан гына әле мин заниматься итә башладым. Тренажерный залда понедельник бардым. Һәм инде әлеге вакытта 3 тапкыр заниматься итәм. Хәзер инде кирип киткәч җайына 4 тапкыр буду заниматься атнасына. Спортсыз күз алдыма китермәйм үз тормышымда. Син әле җитмәсә, Россия Федерациясының иҗтимагый палатасы агзасы да булып торасың. Әле мин хәтерлим, син пандусларны шәһәребез буйлап карап, кайларда да синең инде ярдәмеңдә тиеп өлгерде. Ул гынамы, ул яклап кына түгел, кешелеккә кирәк әле эшләр эшләп йөрисең димәкче булам. Ул гына да түгел, бик күп хатын-кыз киноларда карый, Мальдиваларны, Кипрларны һәм башка җирләрне. Инде син көндәрдән бер көнне әйткән бит инде, Ирестәм кешеләр ниләрдә ял итәләр, еракларда, Мальдиваларда, менә шундый җирләрдә ял итәләр. Нигә шулай ял итәсең киләмени диюгә? Менә син теге тылсым таягың гына булай әйткән кебек, син инде шул кадәрле итеп гаиләңне ял иттерәсең. Шул кадәрлек ул бит сиңа уңайсызлыклар да күп тудыра. Менә чыгып китәргә кирәк коляскада, бөтенләй икенче төрле тормыш, бөтен җирен үтеп бетәргә кирәк шул коляскада. Бөтен әйберен уйлап, 2 балага шундый син бәхетле минутлар бүләк иттең. Ничә тапкыр диңгезләрдә булдыгыз. 2 генә мисал әйтәм. Берсе син Ник Вуйчич белән очраштың. Миллионер бит инде ул. 2 аякта, 2 кулы да юк. Икенче яктан син шәһәребездә китеп барган җирдән туктап, төшеп, бомж хәлендә 2 аяксыз соранып утырган 2 аяксыз. Менә шушы аралыктагы Рөстәм син. Менә шушы аралыкта монда туйгынчы җылап кына да аңлатырлык түгел синең мисалларың. Һәм син бу очрагында уйлагансың, ул бит хәтта 2 кулы да юк. Аның әулана ниләр майтарган. Һәм икенче яктан син аңа теге бомж хәлендә булганга минем колагымда яңгырап тора, син әйткәнсең, мин дә бит аяксыз синең кебек дип. Машинадан төштең, аның янына, рульны үзең йөртәсең. Менә шушы 2 аралыкта син кешеләргә нәрсә дип әйтер идең? Менә әлеге көндә генә күңелләре төшкәннәр бар, хәмергә тотынганнар бар. Бөтен уңайлы сул хәмер, тизрәк шарап тотыналар. Мин инде опять же теге үземнән чыгып әйтәм. Һәм менә күз алдына килде бит инде, мин үзем шундый тормышта хәлдә калдым. Һәм инде минем алдымда 2 выбор. Әгәр дә мин шулай калам, миңа рәхәт, мин ятам, бер эштә кирәкми, пенсиясе килер, тегесе килер дип рәхәт. Икенчесе, мин көрәшәчәкмен. Көрәшә башлаганда синең башта уй булырга тиеш. Ни өчен яшим мин дип. Теге сорау бирергә тиешсең. Ни өчен яшәячәкмен мин дип. Смысл кирәк бу тормышта, кем өчен яшисеңме? Мотивация дибез. Һәм инде минем бит инде алдында Индира булды. Ничек мин
Индираны да подводить итәм, үземне дә подводить итәм, получается бит. Мин кеше алдында ответственный. Во-первых, ответственность ул тоже әйбәт шундый бер сүз. Үз-үзеңә сүз биргәндә ныграк ул кешегә күңеленә тия. Һәм инде монда, опять же, Индира, әгәр дә Индира булмаса, ничек минем тормыш барыр иде? Менә миңа күп кеше яза, Индира булмаса син мондай булмас идең, Индира булмаса син монда эшәр идең, өйдә ятыр идең, кеше булмас идең ди. И шул вакытта миңа шул хаттым күңелемә тия шушы сүз. Чөнки алай түгел ул. Ни өчен әйтәм? Әлбәттә, Индираның булуы миңа нык зур мотивация бирде, стимул бирде бу тормышта. Но мин бит үзем бит решение принял, аның өчен яшәр өчен, аның өчен үзем өчен яшәр өчен дигән решение принял. Әгәр дә мин ул ишемдә, күңелемдә шушы решение принимать итмәсәм, Индирамы, әллә кемме мине никто не заставит. Һәм инде менә шушы кешеләргә әйтәсе килә. Үз-үзегездән тора бу тормыш. Кем генә нәрсә дә әйтмәсә дә, барыбер сез үз кулларыгыз белән бу тормышны алып барырга тиешсез. Кем генә яныгызда булмасын, барыбер күңелдә сез үз-үзегезгә сүз бирергә тиешсез. Мин либо алга барам, либо мин менә монда торам, либо вообще артка китәм. Ни куркыта алда Рөстәмне? Дөньяда бөтенләй синең куркканың бармы? Хәзер син куркусыз бик батыр егетләребезнең берсе булып безнең алдыбызда торасың. Ни куркыта Рөстәмне? Әгәр дә сезнең юл тормышында менә шушы куркулар аша сезнең теге максатлар тора икән, ул куркулар аша аны үтеп була, аларны яулап була диясем килә инде. Менә мин бит тауга менәм бит курыксам да. Гомумән алганда Тауга менәм бит курыксам да, мин үземә язып куйдым, язып куй. Тамашачым күңелеңә. Гомумән алганда иң зур курыкканым бер үзем калуым бу тормышта. Чөнки син электә бер җирдә язмаңда бик тетрәнеп укыган идем. Мин тар урыннан фабический диләр бит инде рус телендә курка торган идем һәм шул 7 сәгать шул тар урында торып калып, үзем белән генә калган шушы бушлыкны кичердем, тарлыкны һәм бушлыкны. Бушлык беркемдә юк, тарлык шушы плита астында. Менә мин әле генә еламыйчы, синең күзләрдә яшьләр елтырый, ләкин мин бик түземлегемне ачкычта бурып алып килдем синең белән сөйләшергә бүген. Чөнки мин үземә бик күп әйбер алырга килгәнмен бу тапшыруда. Һәм шушы хәлләр арасында бик матур бер язмаларың чыкты, киләчәктә мин халыкка ярдәм итәсем килә. Менә бар тренинглар дибез, очрашулар халыкка. Син бик матур максат куйдың үзеңә. Амин дидем мин шунда. Күпме кешеләргә кирәк синең аралашуың, сөйләшүең халык белән, тормышка кайтару. Шул үзаллы, хәтта ике аягы, куллары йөреп торган кешенең күңеле сынганы. Ул аяксыздан, кулсыздан күпкә авыррак диагноз Рөстәм. Күпкә авыррак күңел сыну, язмыш сындырулар. Син кирәк халыкка. Син чынлап куйдың бу максатны. Киләчәктә син кайдадыр шәһәрләр, бәлки илләр буйлап та үзебезнең менә мөхиттә кирәк дип тапкан кешеләр белән очрашуга әзерсеңме һәм максатны чын-чында куйдыңмы шулай? Бу уй фикре миңа опять же шушы тауга менгәндә башыма керде дә, и шунда теге орлык салган кебек үсә башлады. Шунда аңладым, что теге минем тормышым бәлки күп кешеләр өчен теге үрнәк булып та торадыр инде. Күп кешеләр өчен теге ничектер ярдәмчел кебек тә торадыр инде. Менә миңа карап алар теге бәлки үзләреннән ниндидер уй фикерләр үзгәрәдер шушы тормышка карата. Һәм инде шунда әйтәм, кеше белән аралашасы килә дигән фикергә килдем. Именно менә кеше алдында выступать итеп, үз фикерләремне, үз теге тормышымнан алынган опытларны сөйләп, бәлки берәрсенә ярдәм итер. Минемчә, исегездә булса, бәлки укымансыздыр, әйткән идем, әгәр дә мин бу тормышта хотя бы бер кешегә ярдәм итәлсәм, минем тормыш юлымның менә примеры хотя бы бер кешегә генә ярдәм итсә, мин бу тормышта бер дә якка исән калмаганмын дип әйткән идем. Алла Тәгалә ни өчендер алып калган бит мине дигәне. Шулай бит. Аннары мин инде менә протезлар белән син махсус заказлар биреп, эшләтеп протезлар. Менә мин аерым гына тукталып протезлар хакында сөйләтәсем. Аның өчен үзенең урыннары бар, инвалид оешмалары бар, аның өчен табиблар бар, кемнәрне бастырырга тели, кемнәрне утыртырга тели. Менә безгә Рөстәм протезларсыз ошый. Белмим мин кемгә шулай, миңа шулай ошый. Мин
Үзем киеп карап җафаланган кебек тәүбә дип әйтергә кирәк. Тоям син шуларны күрсәткәлегендә әйтәсе килә. Рөстәм, сал. Рөстәм, син болай матурсың. Син аяклап йөгереп йөргән кешеләргә караганда да шулай матур иттереп тормышта. Син тормыштагы һәрбер хәрәкәтне һава кебек сулыйсың. Эй, барда әйбәт. Тиргәшәсезме өйдә Индира белән? Әйе. Мәсәлән, Бір енді бытовой ситуация болса инде. үпкәләде. Кашандыр Рөстәм яки Индира үпкәләде. Ни өчен үпкәләгән булырга мөмкин? Мәсәлән, Ну, төрле шартлар була. Бу бит тормыш, теге гаилә тормышы. Без теге бүтән гаиләләрдән аерылмыйбыз. Әйе. Бездә шул ук талашулар да була, теге шатлыгы да төрле шартлар була, үпкәләшүләр дә була. Гомумән алганда без аларны юк итә беләбез. Рөстәм тешләреңә аяклы шагын керәме? Юк. Бер дә кергәне юк. Бер дә кермәйме. Аннары әйтәсе килә менә хыялда космос дип язылган бер җирне күреп калган бармы? Бар, әлбәттә. Мин анда булачакмын. Амин дисен. Амин. Аллаһ Тәгалә Амин. амин дисен. Аннан сәгать ничәдә тора Рөстәм йоклан? Төрлечә балаларны садикка илтсәм 8-дә торам. Илтмәсәм 9-да 10 артыларга. Төннәрен син төнге кешеме, көндезге кешеме? Бәш килеп дөнья көтәргә. Көндезгедер. Көндезгә яратасыңмы? Әйе. Син табигатьнең нинди шакларын, син шул хәтта дөньяны яратасың яшәүне. Сиңа табигатьнең кайсы чагы ошый? Яз белән җәй. Икесе дә. Әйе. Матурлар. Индираның чәчәкләрен, кулларына алганнарын әле генә күрдем. Котлыйбыз, 6 ел бергәләр, никахталар. Син килеп туктадың яңа машина һәм шул машинаны җайлаштырып, инде куллар белән йөрүгә яңа машинаны алдың. Шулай бит. Әйе. Бу яңа гына алган котлыйбыз һәм Рәхмәт. 6 ел әллә күпме 60 еллар бүләк итсен. Шундый алтын туйлардан да арырак җибәрсен, озатсын. Аппак розалар күз алдында тора, урталарыгызда аппак розалар булсын, тормышларыгыз шул чәчәкләр кебек ямьле булсын. Шулай кадерләп, кадерләнеп яшәргә. Үзе гади, үзе бөек, үзе беркемгә алыштырмас дәрәҗәдә көчлеләрне яшәргә өйрәтүче Рөстәм бездә кунакта булды. Туган каем дип әйтәсем килә сиңа. Бик зур хыялымны тормышка ашырдың бүген. Мин күптән көттем сине бу тапшыруга. Тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз бик хуп дип карарлар. Хайран тамаша дип тыңларлар. Бәлки яңалыкларың булгач, тагын да очрашулар үткәребез, тагын да бу тапшыруларга китереп яктыртырбыз. Әйтәсе килгәнем, синең язмышың һич кенә дә уйлама. Синең бит әйткән сүзең бар, безнең илдә бик дөрес итеп әйтмиләр, мөмкинчелекләре чикләнгән. Ник ул чит илләрдә мөмкинчелекләргә өстәмә Әйе. бирелә? Өстәмә дигән сүз өстәлә. Димәк, аның мөмкинчелекләренә өстәмә ярдәм кирәк дигән Әйе. мәгънәдә. Бездә никтер мин дә килешмим дип булды. Сине һич тә мөмкинчелеге чикләнгән кешеләр белән янәшә куймалы түгел. Шуңа күрә тапшыруның ахырында зур итеп рәхмәт әйтеп Булай дип әйтәсем килә, иҗатчы буларак, ул шул хәтле эстрадабызны ярата, ул хәтле җырчыларны ярата, концертларга йөри ул, алар белән аралаша, алар белән автографларда, бөтен җирләрдә үзен әйтә, әле алда безнең бик матур гына максатлар бар, Рөстәм бик матур итеп җырлый, бәлки Зифа апасы җырлап, Рөстәм язып, Рөстәм җырлап торган тәңгәлләрдә очрашуларыбыз булыр, бәлки телевизор караучыларыбыз арасында сөенүчеләр булыр моның өчен дип әйтәсе килә, чөнки синең язмыш китапларда язылып безнең дәврдә, авыр дәврдә, җиңел дәвр түгел. Әле дә синең кебек егетләребез һәлак була. Кайтарып күмәләр. Мин башта уйладым, сорау бирәмме, ул турыда сөйләшерме? Юк. Синең үзеңнең язмышыңда әлегә бүгенгә үрнәк. Аларның бүген чит төбәкләрдә безне яклаучы солдатларыбызның һәрберсе үрнәк безгә. Синең язмышың, аларның бүгенге җиңү язмышлары, илебез өчен көрәш язмышлары китапларда язылып, җырларда җырланып, романнарда укыла торган язмыш. Тында алмый, сау булыгыз гына дип әйтәсе килә. Бул Рөстәм, яшә, аңлат дөньялыкта яшәүнең шул кадерле икәнен. Очрашканга кадәр.